إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең күпмегенә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак, күркәм динебезне өйрәткән, безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел төрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, иң элек үземне, аннары соң сезне тақвалыкка чакырам. Аллаһыга тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның тыйганнарыннан ярак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ани Кәримдә әйтте: "Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Аллаһы Тәгалә атабыз Адәмне туфрактан бар кылды. Аннары соң аның тәненнән бер өлеш алып, аңа анабыз Хаваны бүләк итте. Хава ул хаят, тереклек, жизнь дигәнне аңлата. Ни өчен Аллаһ Хавага шундый исем бирде? Галимнәр моның 3 сәбәбен әйтәләр. Беренчесе, ул тере тәннән, из живой плоти Аллаһ Тәгаләне яратты. Шуңа күрә ул Хава булды. Атабыз Адәм, җир өстеннән алынды. Шуңа күрә ул Адәм, анабыз тере тәннән ясалды. Шуңа күрә ул Хава булды. Икенче сәбәп, анабыз Хаваны тапканнан соң, ул атабыз Адәмнең җанына яшәеш кертте. Хатын-кыз иратның тормышына, җанына яшәү дәрте кертте. Шуңа күрә Аллаһ аңа Хава дип бирде. Өченче сәбәп, галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгалә шушы затны, хатын-кыз затын, кешеләргә гомер бирүче итеп яратты. Бала табучы итеп. Чөнки кешелек тарихында җир өстендә әллә нинди дахи, әллә нинди көчле, әллә нинди сәләтле ирләр яшәсә дә, әле берсенең дә әни булганы юк. Шуңа күрә 3 сәбәп белән Аллаһ бу хатын-кызга Хауа исемен бирде. Аллаһ аларны җир өстенә урнаштырды. Җирдә булган, күктә булган һәр бер мәхлук аларга әмер бирде. Сез шушы затларга хезмәт итәчәксез диде. Һәм тирә-юньне аларга хезмәткә тапшырды. Соңыннан Аллаһ Тәгалә атабыз Адәм белән анабыз Хавага уллар бирде, кызлар бирде, оныклар бирде һәм җир буйлап кешелекне Аллаһ Тәгалә таратты. Соңыннан Аллаһ үзенең хикмәте белән, по мудрости, һәм үзенең рәхмәте белән, по милости, шушы бер адам, бер Адәмнең, бер Хаваның балаларын бүлде. Төрле халыкларга, төрле милләтләргә, төрле кабиләләргә, шушы Адәм белән Хаваның балаларына төрле төстә тән бирде. Кемнеңдер тәне ак,
кемнекедер кызгылт, кемнекедер сарырак, кемдер шоколад кебек кара булды. Аллаһ Тәгалә төрле кыяфәт бирде. Кемнеңдер күзе кысыграк, кемнеңдер күзе зуррак, кемнеңдер буе зуррак, кемнекедер кыскарак булды. Аллаһ Тәгалә шушы күп санлы, төрле кыяфәттәге, төрле җирләрдә яшәүче кешеләргә үзара аңлашу өчен, үзара аралашу өчен, бер-берсен ишетү өчен һәм кешелектә аңлашу булсын өчен нәрсә? Тел бирде. Телләр бирде. Һәрбер телне яратты Аллаһ. Һәрбер, чөнки мәхлук, тел ул мәхлук. Урыс теле ул мәхлук, татар теле ул мәхлук, инглиз теле ул мәхлук, Кытай теле, гарәп теле, һәрберсе ул мәхлук. Аллаһ һәрберсен яратты. Һәрбер милләтне Аллаһ яратты. Әгәр Аллаһ теләсә, карагыз, без бөтенебездә бер милләт кенә булыр иде. Адәм милләте булыр иде микән, Хава милләте дип аталар иде микән. Бөтенебез бер телдә сөйләшер идек. Кыяфәтләребез бөтенебезнең дә, бу татар бугай, бу үзбәк бугай, бу таҗик бугай, бу казах. Без алай торып бер-беребезне танымас идек, күрмәс идек. Без бөтенебездә бер булыр идек, бер милләт, хәтта җәмәгать милләтләр белән бергә, горыф-гадәтләр белән бергә, хәтта кешеләр, бу да Аллаһның хикмәте, хәтта төрле диннәргә дә бүленделәр. Әйе, без әйтмибез, бу диндә дөрес, бусы да дөрес дип. Юк, без әйтәбез, хак дин бер дибез. Ләкин Аллаһ аны да теләде. Аллаһ Тәгалә теләмәсә, ул диннәр булмас иде. Шуңа күрә һәр нәрсәдә Аллаһның хикмәте бар. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я айюхан нас", әй кешеләр диде. Кайбер аятларда Аллаһ Тәгалә әй мөэминнәр ди. Кайбер аятларда Аллаһ әй кафирләр ди. Монда бөтен гомум кешелеккә мөрәҗәгать итеп әйтә. Әй кешеләр ди. Кеше исемен йөртүчеләр, адәмнәр ди. Инна халакнакум мин закарин ва унса. Без сезләрне яраттык ирләр һәм хатыннар итеп. Хәтта җәмәгать безнең ирләргә һәм хатыннарга бүленүебездә дә Аллаһның хикмәте бар. Аллаһ теләсә, без фәрештәләр кебек булыр идек. Ничектер күбәер идек, ничектер артыр идек. Аллаһ аля кулли шәйин кадир. Аллаһның көче бөтен нәрсәгә җитә. Менә бүген кайбер бәгъзе бер кавымнар, бәгъзе бер халыклар, Аллаһ хидаят бирсен аларга. Алар бүген Аллаһ айырган ирләргә хатыннарны кушмакчы булалар. Мин ирдә түгел, хатын да түгел димәкче булалар. Әти исемен югалтмакчы булалар, әни исемен югалтмакчы булалар. Һәр нәрсәдә Аллаһның хикмәте. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Мин сезне ирләр итеп яратылдым икән, горурланып ир бул. Һәм хатыннар итеп яраттым. Хатын кыз булгансың икән, хатын кыз булып кал. Әйе, ирләр һәм хатыннар итеп яраттым. Ва жаалнакум шуубан ва кабаила. Һәм без сезләрне бүлдек ди. Төрле халыклар итеп, төрле милләтләр итеп. Бөтен кеше гарәп түгел, сөекле пәйгамбәребез гарәп булса да. Кемдер гарәп, кемдер төрки халык, кемдер рус теле, кемдер славян, башкасы, милләтләр, меңләгән милләтләргә бүлде. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә? Ни өчен бүлдем ди? Литаарафу. Бер-берегез белән танышсыннар өчен ди. Бер-берегезне өйрәнсеннәр өчен ди. Бер-берегез белән аралашсын өчен ди. Мин фәлән милләттән, сез бөтенегез минем астымда дип, минлегеңне күтәрү өчен түгел, масайыр өчен түгел, үзеңне башкалардан үстен кылып, башкаларның башларына басыр өчен түгел, бер-берегезне хөрмәт итсен өчен, бер-берегезне зурласын өчен, литаарафу, һәм белегез ди. Инна акрамакум индаллаһи. Менә сез бөтен милләтләр арасында, Аллаһ бит бөтен кешелеккә мөрәҗәгать итте. Из всех народов, из всех наций, ди Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең ди, минем каршымда иң хөрмәтле булганыгыз ди. Кто самый лучший из вас ди? Из всех наций, из всех народов ди. Атқакум ди. Иң тақва булганыгыз ди. Кайсыгыз Аллаһның әмрен күбрәк үти? Аллаһның харамыннан күбрәк тыела? Аллаһның динен саклап бара, менә шул
халык, шул кабилә арагыздан иң хөрмәтлесе, иң зуры булыр ди. Инналлаха алимун хабир. Аллаһ белүче. Аллаһ һәрберсен белә, һәр телне, һәр милләтне белә. Аның нинди өстенлеге бар, нинди загыйф яклары бар. Хабир, хәбәрдар ди. Нәрсә генә эшләсәгез дә, нәрсә генә кылсагыз да, нәрсә генә сөйләсәгез дә, һәрбер изгелек, һәрбер явызлык Аллаһ аны белүче һәм хәбәрдардыр ди. Хуҗурат сүрәсе 13-нче аят. Әйе җәмәгать, әгәр Аллаһ Тәгалә безне бүлгән икән, йөзләгәнчә, меңләгән милләтләргә, төрле телләргә, төрле кабиләләргә, аларны бер милләт ясау, яки бөтен телне юкка чыгарып, бер тел калдыру, һәрбер халыкның үзенә булган, хас булган, үзенең кыяфәтен, үзенең гырыф-гадәтен, әгәр дә ул дингә каршы килмәс әлбәттә, аларны юкка чыгару, бөтенесен бер калашага салу, бер кабыкка салу, ул дөрес түгел. Бу Аллаһның хикмәте булды. Без шуның белән матур, без үзебезнең төрлелегебез белән матур, һәм без шушы төрлелекне сакларга тиешбез. Һәм бүген милләт дигәч, кайбер яшьләребез китерәләр сөйкле пәйгамбәребезнең үз милләтеңне ярату турында түгел, үз милләтеңне үстен кылып, башка милләтләрне кыйырсыту, кимсету турындагы хадисен китерәләр. Бераз дөрес китермиләр. Әгәр дә бүген бер татар яки бер гарәп торып әйтә икән, мин үземнең милләтемне яратам. Ничек инде син үз милләтеңне яратмасын, тагын кемне яратырга тиешсең инде син? Мин үземнең халкымны яратам, үземнең үскән җиремне яратам дип әйтә икән, кайбер егетләребез шул хадисне китерәләр. Булды, башың бетте. Пәйгамбәребез милләтчелеккә каршы, шовинизмга каршы динебез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, гарәп диде, гарәп булмаган кешедән үстен була алмый диде. Ак тәнле, тәне ак булган өчен генә. Безне, кстати, совет географиясында өйрәттеләр. Мы высшая раса диделәр. Әйе, нишлисең? Динебез алай түгел ди. Менә хаҗга барасың, кай вакыт кырында килеп баса бер Африкадан килгән, киеме утюкланмаган, син монда сәгатьтән төштең отельдан. Бөтенесе утюкланган, нормально сиңа стиркадан алып кирип бирделәр. Син тәртипле, синең анда бизнес, синең анда тәртип, дезодорантлар сөртелгән, бастың, намаз укып торасың, килеп басты синең кыраңа шушы бер илдәге бер кеше, юынмаган әллә ничә көн, ул бит сәгатьнең астында яши, анда мусоркалар янында булырга мөмкин. Ул синең кебек ана утюклап бирмәгәннәр, әйе. Бераз гына тирисе дә килеп тораннан. Ләкин имам җәһәннәм турында аят укый башлагач, син еламыйсың, ул елый. Син еламыйсың, ул елый. Бәлки ул синнән яхшырактыр. Бәлки кыямәт көнендә син елап басып торасың, шул кешенең зур дәрәҗәләргә кирип, җәннәткә кирип китүен күреп. Шуңа күрә син фәлән милләттән булган өчен генә, син төгән милләттән, фәлән халыктан булган өчен генә син башкалардан үстен була алмыйсың. Шуңа күрә я ибн Сауда, кара тәнле хатынның улы дип әйтте Әбу Зар. Әбу Зар әйтте Билалгә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шул хәбәр ирешкәч, аның йөзендә ачу барлыкка килде. Ачу барлыкка килде. Башымны кылыч белән шапсалар, миңа җиңелрәк булыр иде диде Әбу Зар. Пәйгамбәребезнең шул ачулануын күргәч, шул нәрсә диде? Синдә җахилият утыра диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Җахилият бетмәгән синдә диде. Нәрсә ак тәнле булдым дигәч тә, анда Курайш яки фәлән булдым дигәч тә, син кемнәндер тәне кара булган өчен генә өстенрәк була аласың. Ул аның әнисе белән хәтта кимсетте. Кара тәнленең улы диде. Менә шуңа күрә Пәйгамбәребез шовинизм кебек, менә бу национализм дигән әйбер, әгәр дә ул башка милләтләрне изү булса, Пәйгамбәребез моңа каршы булды. Һәм аларны дошман күрде. Һәм бүген дә алар безгә дошман. Әгәр дә кемдер үзенең милләтен генә өстен күреп, башка милләтләрне кимсетсә, мыскыл итсә, инна акрамакум индаллаһи атқакум диде. Арагыздан иң хәерлегез ул тақва булганыгыз диде. Әйе җәмәгать. Шуңа күрә үз милләтеңне сөю, үз халкыңны сөю, үз җиреңне сөю кирәкми аны төрле хадисләргә кертеп, ширекләргә, харамнарга кертә. Юк, Пәйгамбәребез яратмаганмы Мәккәсен?
Үз Мәккәсеннән қуып шығардылар аны. Ауыл кишләрен Мәккәгә қарап елап утыра иде. Чөнки ул аның Мәккәсе. Ул аның Мәккәсе, ул аны сагына иде. Хатта дуа кылды. Раббым, Мәккәне яраткан кебек, Мәдинәне дә яраттырсаң иде диде. Ә бит Мәккәдә кафирләр аңа гыйбадат кылырга бирмәделәр, аны куып чыгардылар. Ә Пәйгамбәрбез шушы җирен яратты. Хатта әйтәләр кайбер сахабалар, хатта шул яшәгән җирендәге туфрагын булса да алып китәләр иде. Әлбәттә, бу ниндидер мәҗүсилек дип уйламагыз, ниндидер изгелек дип юк, ләкин алар шул җирне сөйделәр, алар аны сагындылар. Шуңа күрә үз җиреңне ярату, үз телеңне ярату, ул бит Аллаһның безгә рәхмәте. Ул бит милләт дигән сүз, ул синең халкың дигән сүз. Кирәкми аны ниндидер катлаулы терминнар белән бутар. Ул синең халкың, ул синең туган авылың, ул синең туган җирең, ул синең анаң, әбиең, бабаң. Һәм кызганыч җәмәгать, бүген үзебезнең халкыбыз, үзебезнең татар халкы бүген үзенең милләтен сөя белми. Үзенең милләтен хөрмәт итә белми. Үз милләтен әгәр дә ул хөрмәт итә белмәсә, башка милләтләр нигә аны хөрмәт итәргә тиешләр? Башка милләтләр килеп аны хөрмәт итсеннәр. Әгәр дә ул үз милләтен үзе сакламаса, үз телен үзе сакламаса, аны кем килеп сакласын? Мәскәүдән Путин килеп сакласынмы? Кайлы татарлар, әйдәгез әле сезнең милләтегезне саклыйк дип. Без сакларга тиешән. Без аның өчен көрәшергә тиешбез. Кызганыч, бүген үзебезнең татарларда татарлык бетеп килә. Үзеңнең милләтең өчен кайгыру юк, бөтенебез дөнья куабыз. Бүген үзебезнең татарлар хатта карагыз, каядыр Казанда мәчет салганда, бу бит нәрсә генә әйтсәк тә, бу татар җире. Аны Мәскәүдәге патшалар да аңлыйлар. Бу татар җире икән. Монда татарлар яшәгән. Гомер бакыйна, мондагы яшәгән күп кенә урыслар да аны аңлыйлар. Монда татарлар белән без яшибез дип. Ләкин ничә мәртәбә булды? Мәчет салабыз дигәч, имза җыялар. Кирәкми безгә мәчет дип татарлар. Карап утырасың шунда кул куючыларны. Урыслар анда әс. Урыслар әдәп саклыйлар кайвакыт. Ә безнең татарлар алда. Әйе җәмәгать. Бүген үзебезнең шушы мәчетебез өстеннән дистәләрчә жалобы язалар. Наларга безне тыңлыйлар. Ишетәләр алар. Кайчак сез монда утырып ишетмисез минем сүзне. Алар ишетәләр. 20дән артык жалобы килде әле яңа гына. Мэрияларга, аппаратка, Путинга китәләр. Безне шундый хөрмәт итәләр. Хәзер Путинга язалар безнең турында. Скоро Путин безне белән башлаячак. Һәм шунда яза татар кешесе. Рус түгел ул, татар ул. Ул яза: "Я татарин", ди. Уважаемый Владимир Владимирович, "Я мусульманин", ди. Но у нас никогда в народе такого не было, чтобы мусульмане толпами в мечеть ходили, ди. Остановите этот беспредел, ди. У нас, у татар, у мусульман такого не было да никогда. Каяның бабасы, кайсы мәчеткә йөрде микән? Пускай дома сидят у себя тихо-тихо молятся, ди. Әйе, җәмәгать. Футбол шәһәрләрне ябабыз. Стадионнар тула, кычкырабыз. Футбол, без каршы килмибез. Спорт, сәламәтлек. Без беркайчан да каршы килмибез спортка. Җыелсыннар, аның өчен стадионнар буштарга тиеш түгел. Футболистларны чыгаралар да тизрәк, аннан соң рок-концертлар башлана. Акыралар, бакыралар, урамнарны ябалар. Ә без мөселманнар тыныч кына өйдә утырырга тиеш. Утырыгыз өйләрегездә. Кирәкми азан. 10 елдан артык минем спальняның Түбән Камада яшәгәндә балкон башында ширкәү манарасы торды. 10 елдан артык батюшка суббота-воскресенье иртә таңнан шаң какты. Үлмәдем. Бер кая жалобы да язмадым. Әлхәмдүлилләh, ул миңа яхшы булды әле. Азаныңны туктат дип килгән сайын мин аларга әйтәм: "Менә батюшкагыз кага да кага. Әле кай вакыт какмаса, әле шалтыратым микән, эшкә ник килмәдең бүген" дип әйтәс килә. Без бергә яшибез, бер дәүләттә, бер җирдә. Әгәр дә син ул дин белән булмасаң да, алар сайлаган икән, хөрмәт ит аларны. Ә син безне хөрмәт ит. Без бүген әгәр дә мин минбәргә менеп, кайсыдыр динне сүксәм, мин экстремист булам. Алла сакласын. Мине шундук прокуратура башкасы һәм ул закон. Без бер-беребезне сүгергә дип менергә тиеш түгел монда. Без моның белән килешәбез, ләкин нигә бүген динсезләр авыз тутырып сүгәләр безне? Нигә бүген атеизм дигән, безбожие дигән дин бүген бөтен динне сүгә бүген? Безгә чиркәү кирәк. Алар бит чиркәүгә дә каршы.
Алар ширкәүгә дә каршы. Алар мы против всех. Шунда кибет салып куйсыннар беркемнән сорамыйча. Алар каршы түгел, ә ширкәү мәчеткә каршы. Үзебезнең татарлар, нигә без горурланмыйбыз үзебезнең динебез белән? Нигә без шатланмыйбыз азан ишеткәч? Татар бабайы, татар мәкһәме белән азан әйтә. Нигә без шатланмыйбыз? Шуңа күрә җәмәгать, бу безнең фаҗигабыз, бу безнең бәләбез. Бездә шушы дәүләт гражданнары. Менә монда кемдер заводта эшли, кемдер базарда сата, налогын түли. Бездә бездельниклар түгел, без шушы дәүләт кешеләре. Без шушы дәүләт өчен борчылабыз. Без шушы дәүләт өчен дуга кылабыз. Түрәләребез өчен дуга кылабыз. Без дә шушы җирдә яшибез. Нигә без качып посып, мич артында никах укып, булды бит инде 70 ел мич артында никах укыдык бит инде. Әле бездән талап алган совет власты, талап алган мәчетләрне әле кайтарып бетермәдек бит әле һаман. Шуңа күрә җәмәгать, Алла сакласын. Һәм бүген тел дигәннән дә безнең телебез, татар теле бүген кемгә кирәк? Бүген кирәк инглиз теле яшьләргә. Это же перспективно. Инглиз теле өйрәнәләр. Президент әйтә икән министрларга, бер айда инглиз теле өйрәнмәсәгез эштән куам дип, инглиз телен дә өйрәнәләр. Әле карап торырсыз, Кытай телен өйрәнәбез. Чөнки это перспективно. Кытай әйтә, өйрәнегез минем туган телемне, үзеңнекен түгел ди. Мин сиңа открою мир ди. Производство, технологиялар, Кытай ди. Шуңа күрә бүген университетлар кертәләр Кытай телен. Татар телен бетерәбез, Кытай теле керә, башка телләр керә. Ә бит җәмәгать туган телне, аны бит калькулятор белән санап әйтеп булмый, нигә кирәк ул сиңа? Бүген яшьләр әйтә, а что мне дает этот татарский язык? Зачем он мне нужен? Бүген аны калькулятор белән аңлатып булмый. Вот ты будешь татарский язык знать, тебе зарплату больше будут платить. Алайтырга әйтеп булмый. Чөнки ул синең туган телең. Ул синең әниеңнең теле. Аның әнисе түгел, күптән мамышкасы инде ул. Папышкасы инде ул аның. Әби түгел инде, бабуль инде ул күптән. Ул аның әбисенең теле. Ул аның җире. Карагыз, Риза Фахретдин, субханаллах, Алланың рәхмәтендә булсын. Татарларның тарихын өйрәнеп, Казан ханлыгы алынганнан соң, үз көненә кадәр ничә янда 400 ел буламы? Безнең көнгә 500 ел. Ничек ти шушы халык ти үзенең динен саклап калган ди. Карагыз, 500 ел эчендә бит ничек кенә измәделәр безнең халыкны. Нинди генә кысырын кылыклар күрмәделәр, нинди генә авырлыклар аша үтмәделәр. Галимнәребез, зиялыларыбыз, имамнарыбыз, зур галимнәребезне, шулай бит динебезне карагыз. Шуның белән дә ди бу халык һаман исән. Риза Фахретдин гаҗәпләнеп яза, как так народ может жить ди. Ничә ел түзеп ди. Һаман теле бар ди. Һаман үзенең гырыфы бар, һаман үзенең дине бар ди. Ә бүген җәмәгать, без яшибез шундый чорда. Менә монда тарихчылар булса, мин хаталансам, җомгадан соң килеп миңа замечание ясарсыз. Мин тарих белгече түгел, кызганыч. Ләкин бүген мин ничә профессордан сораганым бар. Соңгы 500 ел эчендә без мөселманнар, татарлар, шундый рәхәт яшәгәнебез булдымы, юкмы дигәч, миңа бөтенесе әйтте, юк диде. Мондый тормышның бер качан да булганы юк ди. Менә шушы мәчетне салуны кайгыртып йөрде шәһәрнең градоначальниклары. Үзебезнең республикабызның рәисе менә шунда беренче сафта намаз укып мәчет ачты. Соңгы мин карап торам, ничә мәчетне президент белән ачалар. Хәзер уже не керде. Сез президентны чакырасызмы дип сөйлиләр. Ә сезнең мәчетне ачылырга да ул бөтен мәчеткә килә алмый инде җәмәгать. Ул бит республика башлыгы, аның эшләре бик күп, ләкин карагыз, ул бит халык белән бергә, мөселманнар белән бергә булу. Нинди безгә мөмкинлекләр бирәләр. Шуңа күрә җәмәгать бүген нинди изелгән заманда теш шыгырдатып бабайлар саклаган телен, динен, башкасын, ә бүген безгә кирәкми татарларга. Бүген инглиз теле кирәк безгә. Вот это перспективно. Бүген Кытай теле, бел Кытай телендә, бел урыс телен. Минемчә, акыллы укыган татар ул бүген гәрләнергә тиеш. WhatsApp-ларда урыс кешеләре хаталы язалар. Мин гәрләнәм. Мәйтәм, сез бит инде руслар, өйрәнегез инде үз телегезне. Андагы хата ул гәрле үз телеңдә яза белмәү. Мин әйтмим әле, татарларның татарча яза башласаң да нәрсәләргә кирип китәбез. Шуңа күрә җәмәгать, без урыс телен урысларга каршы урыслардан яхшырак белик. Мин әйтмим аны нидер, ләкин үзебезнең милләтебезне юкка чыгармый. Үз телебезне юкка чыгармый. Һәм бүген җәмәгать
Инде ахырда шуны әйтәсем килә. 26 апрель көнне ул инде татар дөньясы үзенең бөек шагыйрен Габдулла Тукайны искә алып үтә. Әлбәттә, безнең дә шушы егеткә дип әйтик әле. Чөнки ул бит 30 яшендә тутыра алмаган. 27 яшьтә. Ул бит инде бер егет менә безнең арабызда кемгә 20 ничә яшь, ул шуның кебек булган. Ләкин карагыз, 100 ел үтте, Тукайның исеме юкка чыккан. Ул һаман номер 1 безнең шигъриятебездә. Аллаһ Тәгалә бит бирде аның дәрәҗәсен. Һәм чыннан да җәмәгать ул үзенең аяк акылы белән, үзенең үткен фикере белән һәм кылычтан да очлырак каләме белән ул көрәште милләт өчен, тел өчен, дин өчен. Әйе, дин өчен дә, дин белән түгел җәмәгать. Шуңа күрә бүген Тукай ул динсез булганмы, әллә диннеме дигән сорауга җәмәгать без җавап бирергә тиеш, дөрес итеп. Чөнки революциядан соң ул революцияны күрә алмады, 13 елны үлде. Аллаһ Тәгалә күрсәтмәде аңа менә бу татарларның башка кием киюләрен, сиясәткә башка совет властына эшли башлауларын. Ләкин карагыз, совет власты нишләде? Шушы татар шигъриятының кояшы булган шушы шәхесне алар 70 ел буе безгә сөйләделәр, ул динсез дип. Менә мин совет мәктәбендә укыган кеше, минем йөрәгемә сеңгән Тукай ул динсез. Тукай муллаларны сүккән, Тукай динне сүккән, Тукай фәлән, Тукай төгән дип ничә еллар безнең әдәбиятчыларыбыз шуны йөрәгебезгә сеңдерде. Һәм ничә еллар әдәбиятчыларыбыз Тукайга яла яктылар. Гафу үтенсеннәр Тукай каршында. Тукайны динсез дип сөйләгәннәр өчен, күпме балаларның йөрәкләрен шуны бозган өчен. Тукайның берәр шигырендә күргәнегез бармы дингә каршы сөйләгән? Мин Тукай белгече түгел, ләкин күпме шигырьләрен укып, аның миндә җыентыклары бар, әле аның шигыре түгел. Без аның шигырен генә укыйбыз, аның бар мәкаләләре. Аның мәкаләләре үткен, пичактан да үткен. Менә ул шунда кисә бөтенесен, беркем дә калмаянда. Ләкин җәмәгать ул бер кашында Аллаһны сүкмәгән. Китерегез бер язмасын. Үз кулы белән язган, Аллаһны сүккән. Юк. Кая пәйгамбәрне сүккән? Юк. Кая Коръәнне сүккән? Юк. Кая динне сүккән? Намазны сүккән, уразаны сүккән? Юк. Бер юк. Каясың ул, алайса? Ул кемне сүккәнсең? Ул надан муллаларны сүккән. Аяларны сүккән, башкаларын да сүккән, ләкин дингә тел тиштедермәгән. Карагыз аның Коръән турында язган шигырьләре. Карагыз аның гает көннәре турында, хәтта җәмәгать бүген дә татарның бер гимны булган туган телдән дә дугасын бит алып атканнар. Дугасын бит алып атканнар. Әти әниемне сакла, Худам дигән сүзне. Ул бит инде кишер Рабби гфирли ва ли валидайя дигән дуганың татарчасын язган. Раббым кишер мине һәм әткәм әнкәмне дигән. Шуны дагы бит кисеп атканнар. Бу бит инде ялган җәмәгать. Ялган бу, яла ягы бу шуңа. Шуңа күрә ул вафат булгач, аны хөрмәтле имамнар җиназасын күтәреп җирләделәр. Аңа дуга кылып. Шуңа күрә без дә аңа дуга кылабыз. Һәрбер кеше хаталы, һәрбер кешенең гынахасы булгандыр. Бишара тормышны да күрә алмаган, ләкин 30 яшы тулганча китеп тә нинди аяк фикер, нинди акыллы булган һәм бүген безгә шушы шигъриятебездә, әдәбиятыбызда, зиялыларыбызда Тукайлар җитми җәмәгать. Безгә Тукайлар кирәк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә шушы үзебезнең халкыбызны саклап, башка халыкларны хөрмәт итеп, үзара дус яшәп, һәрбер хәерле эштә берләшеп, ярдәмләшеп яшәргә насыйп итсен. Әгәр дә бүген 3 татар җыелып, өчесе дә бер-берсен сүгеп утырсалар, безнең телебез дә бетәчәк, безнең халкыбыз да бетәчәк җәмәгать. Шуңа күрә бүген безгә берләшергә кирәк. Менә бизнеста, социальная сферада бар шундый термин горизонтальные связи диләр. Нужно выстраивать горизонтальные связи. Менә тегендә дә син дус бул, булар белән дә аралаш, булар белән дә берләш. Менә шуның кебек бүген без берләшергә тиеш. Мәгърифәт, укытучылар, устазлар, галимнәр, алар берләшергә тиеш дин әһелләре белән. Әгәр дә без бүген дин әһелләре зыялыларга, сез намазсызлар, сез динсезләр, кирәкмисез сез безгә дисәләр. Алар безгә карап, сез наданнар, сез безнең кебек университетлар, докторскийлар якламагансыз дип безне надан дип сүксәләр. Безнең киләчәгебез юк. Без бүген утырырга тиеш, без бүген сөйләшергә тиеш. Бүген без мәдәниятебезне белән бергә
эшләргә тиешбез. Сәхнәләрдә бүген безнең нәрсәләр сөйләнә. Җырчыларыбыз бүген безнең үзебезнең 5 намаз укучы ничә җырчыбыз бар. Алар бит шушы милләт өчен көрәшсәләр, аларның бүген сүз үтмиме, үтә. Шуңа күрә без алар белән утырып бүген чәй ичеп, милләтебезнең киләчәге өчен бергә уйларга тиеш. Әйе, фикерләребез төрле, ләкин бит максатыбыз бер. Без шушы милләтнең, шушы өммәтнең хезмәтчеләре. Шул вакытта гына безгә Аллаһ ярдәмен бирәчәк. Шул вакытта гына Аллаһ безгә киләчәгебезне бирәчәк. Ва ликулли умматин аҗал. Һәрбер милләтнең башы булган кебек, һәр өммәтнең әҗәле бар ди. Шуңа күрә ул әҗәл качан килә? Ул бездән дә тора. Biz аны үзебезнең милләтебезне саклыйбызмы? Алга таба яшәтәбезме? Ул бездән дә тора. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал ғафурur rahim.